Selam dostum. Min Robert. Robert isimli robot. Bugün min seni tezlik yaratuvchi o'ng'ayli do'stim bilan tanishtiram. Sen menim turumda aytasingmi? Eye, men mikrodolqinli mish. Rizqlarni bek tez etib жылыта bilem. Qo'y bir kishilar menda tatlı kekslar da pishira. İsming bigre qiziq ekan sening. Mikrodolqinli mish. Seni kim o'ylab topqansan? Menim burungi babamni eng birinchi mikrodolqinli mishni 1940-yillarda Amerika injeneri Percy Spencer o'ylab topgan. U harbiy radarlar yasay turgan kompaniyada ishlagan. Radar ishindagi magnitron jilınib, onun kisesindagi shokoladni eritgan. Shundan g'olib magnitron yordamida ishlay turgan maxsus mish o'ylab chiqargan. Birinchi mikrodolqinli mish nindi bo'lgansan? Ol bek zo'r bo'lgan. Onun biyikligi 2 metrga, ağırlığı 300 kilogramga жеткен. Ул зур күләмдәге ризыкларны эретү өчен генә кулланылган. Борынгы бабаң зур, син бик кичкенә генә күренәсең. Әйе, миңа охшаган җиңел һәм уңайлы микродолкынлы мишләр 1962 елда Япониядә барлыкка килгән. Mikrodolqinli mish, qara әле, син ризыкларны ничек жылытасың соң? Минем ишимдә магнитрон бар. Ул югары ешлыктагы кичкенә, ягъни микродолкынлар барлыкка китерә. Алар махсус дулкын үткәргеч аша узып, минем камерама үтеп керә һәм ризыктагы су тамчыларын жылыта. Су тамчыларын дисеңме? Әйе, миндә бары тик составында сыйыклык яисә дым булган ризыкларны гына жылытып була. Мәсәлән, коры ипине миндә жылытырга уйласаң, ул янып кына бетәчәк. Сине эшләтеп җибәрү өчен нишләргә кирәк соң? Үзеңә кирәкле программаны һәм вакытны сайлап, махсус тимәгә генә басасы. Хәзер басып карыйм алайса. Тукта, минем белән эшләүнең үз кагыйдәләре бар. Мине буш килеш кабызырга ярамый. Ул очракта мин ватылачакмын. Тимер предметларны, хәтта фольганы да миңа тыгарга ярамый. Мине ашамлыкларны жылыту һәм ризык әзерләү өчен генә кулланалар. Жылы булсам да, миндә юеш әйберләрне киптерергә ярамый. Тагын миндә чи йомырка пешерә күрмә. Йомырканың сарысы һәм агы төрле вакытта пешә. Килеп чыккан басымнан йомырка кабыгы шартлаячак һәм йомырка мине буяп бетерәчәк. Менә шулай, дуслар. Һәр нәрсәнең үз кагыйдәсе, үз җае бар. Ашларыгыз тәмле Һәм җылы булсын.